Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Орловка тукталышында павильон юк. Ул кайчан барлыкка килер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Коммуналчылар һәм шәһәрдәшләр арасында арадашчылар белемнәрен арттыра. Йорт өчен җаваплылар өчен укулар оештырылды. Чаллыга гастрольләр белән Камал театры килә. Казанлылар нинди репертуар тәкъдим итәр? Орловка тукталышында павильон юк. Бу хакта шәһәрдәшебез редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратып зарланды. Пассажирлар җилдән, кардан ышыклана алмый, әтиздән яңгырлар да явачак. Бу проблеманы кайчан хәл итәрләр безнең сюжетта. Орловка тукталышы аша маршрут транспорты еш йөри, әмма барысы да туктамый. Моның сәбәбен шәһәрдәшләр павильон булмауда күрәләр. Җилдән ышыкланыр өчен алар чәчәк кибете янында тора. Нет, вот уже сколько стоим, ни один. Вот эти красные останавливаются. На ту сторону останавливается еще. Бик кирәк. Карт кешеләргә утырырга, җал итәргә, җаңгырдан, җилдән качырга. Тукталыш павильонын сәүдә объектын ремонтлаганда сүткәннәр кибет астындагы җир аренда хокукында эшмәкәргә карый. Ул мәйданны бетон белән капларга вәгъдә иткән, а павильонны автомобиль юллары предприятиесе куячак. Она приняла решение утеплить для того, чтобы ее продавцам там было не холодно, чтобы было чисто, чтобы был какой-то вид эстетичный, потому что она же, понимаете, реализует цветы, у нее там не сигареты поштучно, да. Вот она и сделала ремонт. Она прошла все инстанции, она сама была инициатором этого. У нее все по закону, у нее утвержденный есть эскизный проект. Комсомол районында павильон язын куелачак дип аңлаттылар. Аны урнаштыргач маршрут транспорты да Орловкадан пассажирларны алырга туктар дип өметләнәсе кала. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Йорт өчен җаваплы нәрсә белән шөгыльләнергә тиеш? Бу сорауга җавап бирер өчен Чаллыда йорт өчен җаваплыларны укыту курслары башланды. Семинарларда нәрсә өйрәтәләр, хәбәрчебез белә. Торак кодексы буенча йорт өчен җаваплылар үз идарә органы ролен үти. Алар шәһәрдәшләр һәм идарә итүче оешмалар арасында арадашчы булып тора. Совет МКД сегодня – это тот орган, которому должны доверять сегодня собственники. Потому что мы подписываем такие важные документы для нашего МКД. Это содержание и ремонт. Мы проводим контроль за текущим ремонтом. Мы проводим контроль за экономией и потреблением дома ресурсов. Йорт өчен җаваплыларны укытуны Жилкомсервис идарә итүче оешмасында башлап җибәрделәр. Хәзер әлеге тәҗрибә бөтен шәһәр буенча кулланыла. Как только вышло новое законодательство, мы собираем старших по домам, рассказываем этом, то есть они у нас всегда в курсе всех событий. То есть нашему старшему он знает все свои права, он знает все свои обязанности, он знает о расходовании средств на его доме, о выполненных работах. Әлеге йорт өчен җаваплы нәрсә эшләргә тиешлеген шәһәрдәшләр начар белә. Кайберәүләр йортта җаваплы булуын да белми. Менә мондый семинарлар шәһәрдәшләр һәм коммуналчылар арасында элемтә булдырырга ярдәм итә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Франциянең Реймс шәһәр университетыннан һәм Шампань ардының укытучылар әзерли торган мәктәптән 30 студент Чаллы дәүләт педагогия университетына килде. Алар тәҗрибә алмашачак. Педагогик тәҗрибә артыннан беренче тапкыр бер юлы шул кадәр кеше килә. Французлар Чаллыга килеп җирле гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятне да өйрәнергә тели. Беренче көннәрне шуңа багышладылар. Сесиль Энекер укып бетергәч башлангыч сыйныфларда белем бирәчәк. Donc normalement on va avoir des élèves de 3 ans. Мин 3 яшьтән алып 10 яшькәчә балалар белән эшләячәкмен. Биредә күргәннәрне Франциядә да кулланачакмын. Франциядән 21 яшьтән 47 яшькә кадәр 30 кеше килгән. Төп максатлары Россиядә өстәмә белем бирү системасы белән танышу, мәктәп һәм балалар бакчаларында тәҗрибә туплау. ЧДПУ һәм Франция арасында студентлар белән алмашыну программасы 10 ел дәвам итә. Бу вакыт эчендә 122 француз студенты Чаллыда тәҗрибә үткән. Чит ил профессорлары университетта лекциялар укыган. Кунак ашы кара-каршы безнекеләр дә Франциядә булырга ярата. Для нас это очень многого стоит, уважаемые наши гости, уважаемые наши студенты, потому что Франция нас полюбила, мы Францию тоже любим. Я думаю, что дальнейшие наши работы и наш 35 численностью десант прибудет в Париж. Икватна дәвамында французлар Чаллыда гына түгел, Түбән Кама, Азнахой, Мамадыш, Казан белем бирү учреждениеләрендә дә булачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Шолыға гастролләр белән Галескер Камал театр артистлары килә. 26 февральдан 3 мартка кадәр шәһәрдәшләр өчен 3 спектакль тәкъдим ителә. Билетлар инде тамамланып килә. Бу юл артистлары Шоллы халкын энергетика мәдәният сараенда гына түгел, КамАЗ мәдәният йортында да көтеп кала. Казан кунаклары нинди репертуар алып килә? Гүзәл Шихапов материалында. 26-27 февральда энергетик мәдәният сараенда «Әтәш менгән читәнгә» исемле 2 пәрдәлек спектакль тәкъдим ителәчәк. Әсәр татар әдәбияты классигы Аяз Гиләҗев тарафыннан язылган. Гомерлек күршеләр булып яшәгән 2 гаилә арасында юк-бар аркасында ызгыш чыга. Ярыша-ярыша әйбер җыеп бер-берсеннән көнләшеп, алар яшьлектәге дуслыкны, туганлыкны да оныталар. Миркәй белән Айсылу спектакль үзәгендә егет белән кыз мәхәббәте тарихы. Илдәге корылык һәм ачлык вакытында барлык бәхетсезлектә яшьләрне гаеплиләр. Әсәр сәхнәгә 28 февраль һәм 1 март көннәрендә куелачак. Можно сравнить с Шекспиром, как Ромео и Джульетта, где идет борьба между двух семей. И здесь тоже так же. В молодости они были друзьями, но по истечению времени, потому что время-то меняется, люди тоже меняются, и за счет конкуренции они стали врагами. Килә ява спектакленә билетларны инде алып бетергәннәр. Комедия КамАЗ мәдәният йортында куелачак. Быел беренче тапкыр мәктәпләр соравы буенча айрым әсәрләр куелачак. 3 школы объединились, и они попросили «Әтәш менгән читәнгә» дневной сыграть. Мы его в афише не показали, потому что целевой. 27-го днем мы сыграем его. И 1 марта тоже сыграем Миркәй белән Айсылуны для школ и для родителей. Они специально школу попросили. Спектакльләрдә тере тавыш булачак, сәхнәдә үк оркестр уйнаячак. Татар телен начар белүчеләр өчен рус теленә тәрҗемә тәкъдим ителә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Ир егетләребезне ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Вы ждали? Весь город ждал. В Набережных Челнах новый центр. Открытие обновленного магазина корпорации «Центр и Селдом» в Европа-центре. Теперь все по-новому. Магазин современнее, а цены ниже. Большой телевизор всего за 7 777. Только 3 дня. Ждем вас в Европа-центре. Проспект Мира, 24А. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 20 по 25 февраля в ДК КамАЗа. При покупке 1 килограмма меда 1 килограмм цветочного меда в подарок.